Матур җырлар, ихлас теләкләр һәм рәхмәт сүзләре бүген залда утырган укытучыларга юллана. Алар бөтен Россия конкурсының беренче сынауларын үтеп, кечкенә генә җиңүләрен бәйрәм итә. Тәүге елын гына эшләүчеләрдә ветераннар да бар. Пандемия сәбәпле мөгаллим ветеран номинациясе конкурстан алынып торган иде. Быел яңартканнар. Җиңүчеләрне бөтен зал белән алкышлап каршы алдылар. Конкурста барлыгы 11 номинация, быел тагын берәү өстәлгән. Ул инклюзив белем бирү мөгаллиме дип атала. Әлеге шәхесләрне билгеләп үтмәсәк, дөрес булмас иде ди оештыручылар. Милана Орлова 109-нчы балалар бакчасында эшли. Биредә 5 балалык 2 төркем бар. Ул аларны үз алымнары аша тормышка яраклашырга өйрәтә. Һәрбер балага индивидуаль подход кирәк бит инде безнең. Аларның үзенчәлекләрен белсәң, һәрберсенә подход табып була. Анд балаларның әтиәниләре дә һаман безгә булыша ярдәм итәргә һаман. Алина Шәгәрәева татар теле һәм әдәбияты укытучысы номинациясе җиңүчесе. 15 ел туган телдә белем бирә. Конкурста 2нче тапкыр катнаша. Бу юлы туплаган тәҗрибәм җиңәргә ярдәм итте ди. Иң мөһиме бала үзенең милләтен хөрмәт итсә, яратса, милләтпәрвәр булса, туган телгә дә мөнәсәбәт шундый ук булачак. Бу номинациядә бер ир укытучы да бар. Рамил Музафаров балаларны махсус эшләнмәләр ярдәмендә укытам ди. Мөгаллимлек стажы 8 ел. Агачтан төрле уен әсбаплары әзерлим һәм балалар белән бергә иң күп чиракта һәм шуларны дәрестә кулланырга тырышам. Чөнки бу дәресне җанландырып җибәрә, аларга кызыклырак һәм материалны өйрәнергә дә җиңелрәк була. Быел конкурста катнашу өчен 500-дан артык гариза алынган, финалга 91 үтә. Конкурс «Учитель года» проводится уже 33-й год. Ел укытучысы конкурсы быел 33-нче ел үткәрелә. Ул бик күп сәләтле мөгаллимнәрне ачыкларга булышты. Безнең республика данын федераль этапта яклаучылар елдан-ел зур уңышларга ирешә. Күбрәк яшьләр катнаша башлады. Әле яңа гына институт бетерүчеләр дә бар. Димәк, алар һөнәрен дөрес сайлаган. Барыгызга бик зур рәхмәт. Хезмәтегез өчен, булганыгыз өчен, сезнең безнең мәгариф өлкәсендә куеп уңышларга ирешкәнегез өчен. Абсолют җиңүче Адымнар мәктәбенең рус теле һәм әдәбияты укытучысы Екатерина Лисина. Әлеге уку йортына килгәнче Лениногорск мәктәбендә эшләгән. 7 ел рус теле һәм әдәбиятын укыта. Конкурста катнашу өчен шактый тырышырга туры килгән. Татарча да сөйләшергә өйрәнгән. Коллектив һәм гыйлем мин һәр вакытта ярдәм итә. Екатерина Лисина Казан данын республика этабында яклаячак. Республика этабы безнең апрель-май айларында башлана һәм инде безнең җиңүчеләребез, Казанның җиңүчеләре үзенең осталыгын иң матур, иң көчле рәвештә күрсәтер дип өметләнәбез без. Шулпан Касыймова, Вадим Ларионов, Яңа гасыр каналы.